Акчарлар газетасының укучыларына үзем яраткан һәм бик җиңел пешерелә торган бер ризыкны ничек пешерелгәнен күрсәтеп үтәсем килә. Дөрестән дә тавык ите инде ул без аны бик яратабыз татарлар һәм ул аның түшите бигрәк тә файдалы, чөнки ул җиңел үзләштерелә, анда холестериннар, чуклармыклар юк инде. Шуңа күрә мин менә шушы түшитен алам дагын, аны юка гына итеп телеп, менә яхшы иттереп төям. Отбивной ясыйм инде. Менә шулай иттереп тиеп, отбивной ясып, монда борыч та салган, монда туз, борыч, бөтен тәмләткечләр салынган. Шуннан соң аны менә шулай итеп әзерләп куйдым инде мен моның вакытын алмасын өчен безнең журналистларның, үзем журналист булгач, журналистларның хезмәтен бик хөрмәт итәм. Кыздыру өчен шушы онга маңганнан соң аны күкәйгә маны балам, күкәй инде безнең үй күкәе, үзебезнең тавыклар. Менә шулай иттереп аны салабыз. Ул бик тиз пешә. Бу инде бәйрәм көннәрендә бигрәк тә мондый әйберләрне пешерергә кирәк. Иртәнге ашка да бик Иртәнге ашка да, бутерброд кебек инде ул, шуның белән ашап куйсаң, даже боткан булмаса да, шуның белән ашап куясың да, менә дигән.